Каравонга кул тотынышып кояш йөреше буенча әйләнәләр. Түгәрәкне я зурайта, я кыса баралар. Әйлән-бәйләнгә Фәрит Мөхәммәтшин да кушылды. Каравон атамасы да рус телендәге хоровод сүзеннән алынган. Бәйрәмнең 300 елдан артык тарихы бар. Авыллардан шақырып бергәләп йөри башлаганнар хороводлар җырлап. Аннан инде бөтен республикадан җыела башлаганнар коллективлар. Хәзер инде бөтен Россиядән киләләр. Фәрит Мөхәммәтшин осталар ярминкәсе белән дә танышты. Монда керамика һәм күн, металл һәм тукымадан халык кәсепләренең эшләнмәләре тәкъдим ителгән. Каравон тарихы музеенда Татарстан рәссамнарының рус халык бәйрәмнәрен сурәтләгән картиналарын карадылар. Быел Каравонда илнең төрле төбәкләреннән 200-гә якын фольклор ансамбле чыгыш ясады. Иҗат коллективлары такмаклар әйтеше, халык җырларын башкарып, кунакларны биюгә чакыра. Вы носители истории, культуры, языка, традиций, обычаев русского народа. Нижневартовскидан кайттык. Беренче тапкыр менә монда Каравонда. Җыры, концерты, биюләре, шады безгә, бик шады. Мастики. Берәүләр милли уеннарда катнашса, икенчеләре рус халкының аш-су үзенчәлекләре белән таныша. Монда агачка уеп бизәкләр төшерү, кәрзин үрү, чүлмәк ясау буенча һөнәрчелек дәресләре дә узды. Балалар тарихи аттракционнарда да күңел ача ала. Быел бу мәйданчыкны беренче тапкыр булдырганнар. Биредә 18-19 гасырга караган фоторәсемнәр буенча агачтан ясалган каруселләр урын ала. Бу исә түгәрәк таган хәзерге күзәтү тәгәрмәчен хәтерләтә. Каравон язгы кыр эшләренең тәмамлануын аңлатучы милли бәйрәмнәрне ачып җибәрә ди Фәрит Мөхәммәтшин. Монда еллар күп милләтле Татарстан халкын берләштерүче төп чаралардан санала. Бу олы бәйрәм, бу бәйрәмнең нәтиҗәсен күрәбез һәм киләчәктә дә сакланыр дип бер дә шигебез юк. Безнең бит милләтебез күп. Татарстанда яши. Шуның өчен без аларны укмаштырып, дуслаштырып, менә бердәмлекне ныгытып тырышабыз, шул аркылы һәрберсен ярдәм итеп, бәйрәмнәрен үткәреп, менә шулай. Никольская авылында Каравон ил күләмендә инде 30 еллап үткәрелә. Узган ел монда мәдәният йортын төзекләндергәннәр, быел машина кую өчен урыннарны 500-гә арттырганнар. Моның нигезе нык, чөнки у халыктан чыга, шуңа күрә моның киләчәге зур. Бөтен кеше килгән, быел бик матур погода, халык рәхәтләнеп ял итә, җырлый, бии, көлә, шаяра. Мотор киемнәрдән. Быел бәйрәмдә 15 меңнән артык кеше кунак булды. Алия Сабирова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.